Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге тапшыруда. Идел буйлап пароход килә. Казан махсус хәрби операциядә катнашучы самаралыларны һәм аларның гаиләләрен кабул итте. Авылның бәхетле көне Апас районындагы Үтәмеш авылында яңа кибет эшли башлады. Чиратта яңа мәдәният йорты. Чират трассы да юк. Түбән Каманың 5 урынында табибларның күчмә бригадасы гриппка каршы прививка ясый. Проектны эшләтеп җибәргәннән соң дистәләгән 1000 мөрәҗәгать. 117 кайнар линиясының бердәм номер үзәкләре көн буе һәм ялсыз эшли. Көн саен диспетчерлар хәрби хезмәткә эләгергә теләүчеләрне консультациялиләр. Үзәктә журналистлар өчен экскурсия уздырдылар. Сүз уңаеннан хатын-кызлардан да шалтыратулар аз түгел. Алар нинди хәрби белгечлекләр кирәк булуы һәм махсус хәрби операция зонасына китүчеләр өчен нинди түләүләр булуы белән кызыксына. Тулырак мәгълүмат алдагы язмада. Алар контракт хезмәте турында барысында белә. Бу 117 кайнар линия операторлары. Ул бу елның март ахырында ватанга бурычын бирергә омтылучылар өчен махсус ачылды. Ярты ел эчендә генә дә 26 000 тирәсе мөрәҗәгать килгән. В голосе чувствуешь, что он действительно пойдет. Хезмәт итәргә әзер булуын кешенең тавышыннан ук аңлап була. Ватан алдында бурычын үтәргә әзер булуын әйтәләр алар. Быел җәй үзәктә махсус икенче линия эшләтеп җибәрделәр. Анда экспертлар хезмәт куя. Алар ватанны саклаучыларны беренче шалтырату вакытыннан алып, контрактны тулысынча рәсмиләштерүгә кадәр озата бара. Биредә эшләүче Елена Сафронова якын арада гына да булачак 5 кешегә ярдәм иткән. Арада хатын-кызлар да бар. Сейчас на контракт принимают на... Хәзер контракт буенча кимендә 1 елга кабул итәләр. 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәр. Контракт төзүчеләр арасында иң еш бирелә торган сораулар: документлар исемлеге, эш урынын саклап калу, түләүләр һәм ташламалар. В основном... Әйе, арада хатын-кызлар да контракт буенча хезмәт итәргә әзер. Аларга фельдшер, санитар, элемтә белгече тәкъдим ителә. С каждым днем все больше и больше. Мөрәҗәгатьләр көндә арта, чөнки дәүләт тарафыннан төрле яклап ярдәм каралган. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда Батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге үз эшен дәвам итә. Хәрби хезмәткә контракт төзергә теләгән һәр кеше бирегә мөрәҗәгать итә ала. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 000 сум. Махсус операция зонасында булганда ай саен 204 000 сумнан башлап түләү каралган. Самарадан Казанга Идел буйлап 2 көнлек тур буенча махсус хәрби операциядә катнашучылар, аларның хатыннары һәм балалары килде. Әлеге туристлык сәяхәте «Своих не бросаем, үзебезнекеләрне ташламыйбыз» дигән акция кысаларында Россия оборона министрлыгы ярдәмендә оештырылды. Добро пожаловать в Казань! Татарстан Самарадан килгән кунакларны җылы һәм эшкерсез каршы алды. Күнегелгән гадәт буенча халык җырлары һәм милли ризыгыбыз чәк-чәк белән. Төрле мастер-класслар, концерт программасы сәяхәтчеләрне Казанга килгәндә юл буе озатып барды. Башкалабыз Казан белән танышырга 250дән артык кеше килгән иде. Бу вакытлыча махсус хәрби операция ялында булган хәрбиләр, аларның хатыннары, балалары. Әлеге сәяхәт һәр кем өчен үзенчәлекле, истәлекле булып калыр. Приятное совпадение, что... Вакытлыча ял вакытында бик күңелле сәяхәт. Озанда мин беренче тапкыр. Монда күргәннәрне махсус хәрби операциядә булган иптәшләргә дә сөйлим. Сакларлык та, ятларлык та нәрсәләр күп. Ну да, мне еще трамвайчики там понравились. Да? Автобусы, троллейбусы. Они как очень, весь общественный транспорт. Какие мы красивые. Нравится не здесь то, что там звезда. Туристларга Татарстанның иң әһәмиятле истәлекле урыннарын күрсәттеләр. Алар арасында Кыл Шәриф мәчете, Зия, Болгар җирлеге.
Это благое дело. Бу бик яхшы эш. Кешеләр соңыннан рәхмәт әйтәләр. Кайберләре хәтта тормышта авыр кичергән вакыйгаларын да онытып тора. Шуңа күрә әлеге эш кирәкле, аны үстерәсе иде. Своих не бросаем, үзебезнекләрен ташламыйбыз акция кысаларында әлеге сәфәр бердән-бер түгел. Бөтен ил буйлап мобилизацияләнгән контракт буенча хезмәт итүчеләр, аларның гаиләләренә алга табада яңа шәһәрләр буенча сәяхәтләр үткәрү дәвам итә. Шулпан Амири, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Фәннәр академиясе бинасында Татарстанның дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Мансур Хәсәновка тантаналы рәвештә мемориаль такта куелды. Чара Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов, республиканың беренче президенты һәм дәүләт киңәшчесе Ментимер Шәймиев катнашында узды. Тулырак алдагы язмада. Татарстан Фәннәр академиясының беренче президенты Мансур Хәсәнов академияны оештыруга һәм төзүгә күп көч куйган кеше. Күренекле галим һәм дәүләт эшлеклесе Мансур Хәсәнов академияга 14 елын багышлаган. Бу еллар республика өчен әһәмиятле чорга туры килә. Россия Федерациясендә үз Фәннәр академиясын булдырган беренче субъект Татарстан була. Республика тарихында тирә эз калдырган Мансур Хәсәнов истәлеге bağışlanan mемориаль такта ачабыз. Мондый шәхесләрне без бер вакытта онытырга тиеш түгел. Рәхмәт барыгызга да бүгенге вакыйганы оештырган өчен. Мансур Хәсән улы 1930 елның 25 июнендә Зәй районының Бигеш авылында туа. Белемгә омтылышы аны башта китапханә техникумына, аннары Казан университетының тарих филология факультетына укырга кергә мәҗбүр итә. Ул 20 елдан артык ТАССР Югары Советы депутаты булган, президент вазифасына киришкәнче ТАССР Министрлар Советы рәисенең беренче урынбасары һәм Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары булып эшләгән. Татарстан Фәннәр академиясенә 1991 елның 30 сентябрендә республиканың беренче президенты указы белән нигез салынды. Татарстан Фәннәр академиясен төзү республикабызның фәнни потенциалын һәм матди-техник мөмкинлекләрен бик яхшы күрә, аңлый белгән Ментимер Шәрип улы Шәймиев һәм Мансур Хәсәнов исемнәре белән бәйле. Мансур Хәсәновның эшчәнлеге күп санлы орденнар һәм медальләр белән билгеләнде. Аның искә алырга күренекле дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре, хезмәттәшләре һәм туганнары килде. Он очень был требовательным, но в душе очень добрым человеком. Әтиебез бик таләпчән булса да, игелекле кеше иде. Ул безгә дөрес тәрбия бирде. Барысында үз мисалында күрсәтә иде. Сүз белән генә өйрәтмәде. Әти һәр вакыт безгә үрнәк булды. Мемориаль тактаның скульпторы Тимофей Тюрин бу эштә Татарстан язучылар берлеге башлап йөргән. Ул безне сагындыра, ул һәм әлбәттә аның истәлеге безнең күңелләрдә сакланырга тиеш. Шуның уңайдан менә мемориаль такта куюны да безнең язучылар берлеге башлап йөрде, кую мәсьәләсендә инициаторы булды. Без бик шат менә Фәннәр академиясендә аның истәлек тактасы куелуына һәм әле өметләнәбез, әле эштә бәлки аның бюстында эшләп куярлар. Миләүшә Гыйльфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Бүген Кировта Идел буе төбәк парламентлар рәисләренең икенче эш көне. Төп тема хәзерге шартларда яшьләрне тәрбияләү һәм хәрби патриотик өлкәдә эшләү системасы. Тәкъдимнәрнең берсе тиешле федераль закон кабул итү. Шулай ук сөйләшүдә авыл территорияләрен үстерү турында да сүз барды. Авылда нәкъ менә яшь буынның кешене һәм осталыгына өмет итәләр. Яшьләр парламент берләшмәләре җитәкчеләре үз фикерләре белән уртаклашты. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин 3 ай элек Пермьдә узган ассоциациядә авыл яшьләренә ярдәм итүгә аерым игътибар юнәлткән иде. Кировта узган утырышта бу тема буенча җентекләп фикер алыштылар. Үзенең белем арттыруында, яшәү эшендә һәм мәктәпләр бетереп, авылда калып, менә үз туган җирендә яшәргә матур иттереп. Проблема бик зур. Авылда яшәүче халык үзенең тарихын, гаиләсен, телен, гореф-гадәтен саклап калуда бик мөһим эшләр эшлиләр. Менә шун байлыкны күп милләтле республикада авылда яшәүче халкыбызның киләчәге яхшы булсын дигән ният белән эшләнгән эшләр.
Хәзерге вакытта Татарстанда өлкән яшьтәге кешеләр саны гомуми халыкның 24%-ын тәшкил итә. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта Татарстан хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова хәбәр итте. Бирдә пенсияләрне индексацияләү, инвалидларны пенсия белән тәэмин итү, өлкәннәр өчен компенсация түләүләре турында фикер алыштылар. Ел башыннан Татарстан социаль фондының Татарстан бүлеге тарафыннан миллионга якын дәүләт хезмәте күрсәтелгән. Гыйнварда эшләмәүче пенсионерларның иминiyet пенсияләре 4,8%-ка индексацияләнгән. Иминiyet пенсиясенә теркәлгән түләү күләме 7567 сум тәшкил итте. Картлык буенча 20614 сум. Шулай ук пенсиягә чыкканнан соң актив озын гомер программасы кысаларында үз эшчәнлегеңне тормышка ашырга мөмкин. Өлкән яшьтәге гражданнар арасында активлыкны сакларга ярдәм итүче 3нче буын университеты, әдәби клублар, музыка һәм спорт секцияләре ачыла. Волонтерлык юнәлеше актив үсеш алган. Апас районы Үтәмеш авылында халыкка комплекслы хезмәт күрсәтү пункты ачылды. Ул авыл кибете республика күләм программасы нигезендә эшли башлады. Үтәмеш авылында төзүчеләр 50 урынга исәпләп мәдәният йортын салуга да кереште. Лёра ханым Шәрәфетдинова Үтәмеш авылына килен булып төшә. 42 ел дәвамында сыер саучы булып эшли. 5 бала үстергән. Авылда яңа кибетнең ачылуы безнең өчен бик зур шатлык. Башта ышанып та бетмәдек ди ул. Кибет ачылганга бик каты шатланабыз. Шатаны таяк белән килеп, рәхәтләнеп шушыннан товар алалар, кибеттән әйбер алалар. Гомер буе сыер саучы булып эшләгән Гөлбану Мингәрәева да сөйнә-сөйнә яңа ачылган кибеткә таба атлый. Авылыбыз ямьләнеп китте. Күңелләр үсә ди ул. Ярый, Хозайга шөкер. Умырлык булсын. Без алып торыйк, хөкүмәт безгә акчаны биреп торсын. Авылда ачылган яңа кибет киштәләре тулы. Биредә бар да бар. Авыл халкы үзенә кирәк яракны сайлый. Бу бик әйбәт булды, әйбәт, молодец, моның эшләүче кешеләргә бик каты яхшы. Программа буенча бирелде. Безгә бу кибет менә халык җыены вакытында халык сорады. Шунда аннары шунда хәл ителде бу мәсьәлә. Үтәмеш авылы өчен тагын бер зур шатлык. Авылда 50 урынга исәпләп яңа мәдәният йорты төзелә башлаган. Искесе янәшә урнашкан, авариялы хәлдә. Яңа төзелешкә авыл халкы кат-кат рәхмәтләрен ирештерә. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Эфирда яңалыклар. Республикада айырым алганда Түбән Камада гриппка каршы прививка ясату кампаниясе бара. Моның өчен поликлиникаларга барып чиратта туру мәҗбүри түгел ди белгечләр. Уңайлык өчен мобиль пунктлар булдырылган. Бу көннәрдә күчмә бригадалар 5 урында эшләде. Гадәттә булар ире сәүдә нокталары. Түбән Камалларда алар кызыксыну уятамы? Бер артлы килеп торалар. Үзәк базар тирәсендәге күчмә лаборатория буш тормый. 1 сәгать эчендә 30лап кеше гриппка каршы прививка ясаткан. Алар арасында Рәхилә Мингалимова да бар. Түбән Камал сәламәтлеген елда кайгырта. Мин һәр елны инде машинаны күрсәм прививация итәм. Бик әйбәт, бик рәхәт. Учетта басып торырга тигән. Киләсеңдә уколыңны кадыйлар да китәләр. Да. Башта табиб пациентның хәлен сораштыра, тән температурасын үлчи, каршылыклар булмаса гына укол кадый. Мондый мобиль пунктларга Түбән Камалар уңай карый. Поликлиникага барасы чират көтәсе юк диләр. Аны кешеләргә тибули кирәк, поэтому берләр зарары күрмим мин. Быел шәһәр һәм районда яшәүче 170 меңнән артык кешегә прививка ясау планлаштырылган. Исемлектә балалар, олы яшьтәгеләр, хроник авырулар белән интегүчеләр, шулай халык белән эшләүче төркем, медицина хезмәткәрләре, укытучылар, тәрбиячеләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Сабада автобабай бәйгесе оештырылды. Анда 60 яшьтән өлкән ир-атлар катнашты. Җиңүче тиздән 5 октябрьдә узачак Казан шәһәрендә бәйгенең республика турында катнаша. Саба районыннан чираттагы язма. Быелгы автобабайда барлыгы 9 ир-ат катнашырга теләк белдергән. Күпчелеге тәҗрибә туплаган шоферлар. Бәйге шарты буенча катнашучылар иң элек юл йөрү кагыйдәләрен белүен күрсәтте. Бу ярышларга 6нчы елны киләм. Бу ярышлар тиешле югарылыкта елда уздырыла. Бу инде үзеңне тиешле югарылыкта тотарга этәргеч булып тора. Бик яхшы өйрәнгәннәр, юл йөрү кагыйдәләрен әйбәт беләләр. Менә беренче бабай безнең водительләр дип әйтгәндә 2 минуттан ничә секунд эчендә 20 сорауны бер хатасыз үтеп чыктылар. Икенче этапта автобабайлар Оргамак картодромында елан, параллель парковка, гараж кебек күнегүләр ясау осталыклары белән танылды. Катлаулыклар бар бераз. Ну азрак
Ихтибар белән барсаң, йөреп була. Аны мен беренче булып киткәч, кешенекен карап торып булмады. Азрак буйлабрак барасы булды. Гомуми күрсәткечләр буенча Рафис Гайфиев 3-нче, Каниф Хаҗиев 2, Наил Исмәгыйлев 1-нче урынны алды. Районның Юхиди бүлеге җитәкчесе Марат Гаязов катнашучыларның барысына истәлекле бүләкләр тапшырды. Өлкән буын машина йөртүчеләр арасында юл транспорт хәрәкәтләрен профилактика максатыннан ел сайын үткәрелә торган автобабай конкурсын үткәрдек. Статистика килгәндә районыбыз юлларында өлкән буын машина йөртүчеләр катнашында юл хәрәкәтләре теркәлмәде. 5 октябрьдә Казан шәһәрендә бәйгенең республика туры уза. Узган ел Наил Исмәгыйлев анда 2-нче урын алган. Бәлки быел 1-нче урын Сабаларда булыр. Гөлназ Вахитова, Ләлә Зайнуллина, Рөстәм Халилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Иртәгә укытучылар көне. Күркәм эшләр эзеннән сәхифәсенең чираттагы чыгарылышы әлеге дәрәҗәле һөнәр ияләренә багышлана. Яшьле-Үзән районының Осиново бистәсендә урнашкан Саяз Гыймадинов исемендәге гимназиядә остазлык һәм укытучылык традицияләренә зур игътибар бирәләр. Мөгаллимнәр гаиләләрендә туып үскән Гүзәл белән Илнур да тормышларын мәктәп белән бәйләгән. Киләсе сюжетыбыз укытучы һөнәренә гашыйк кешеләр турында. Бу очрашуга укучылар белән укытучылар гына түгел, укытучыларның кайчандыр үзләрен укыткан мөгаллимнәр дә килгән иде. Яшел-Үзәннең Саяз Гыймадинов исемендәге Осиново гимназиясендә укытучылар һәм остазлар елы уңаеннан шундый чара оештырылды. Берничә буын вәкилләре катнашында үткәрелгәнгәдер инде, ул аеруча җылы һәм ихлас булды. Чакырылган кунаклар өчен укучылар бию һәм җырлау осталыкларын күрсәтте. Укучыларның һәр уңышына ихлас сөенүчеләр ул әлбәттә укытучылар. Минем яшьләргә менән остаз укытучы буларак шундый киңәш бирәсем килә. Син укытучы хезмәтен сайлагансың икән, син аңа тугрылыклы булып калырга тиешсең. Безнең нәселебездә барлыгы 13 укытучы бар. Әнием дә укытучы булган. Шуңа күрә бу минем өчен иң кадерле хезмәт. Һәм шуңа күрә 51 ел мәктәптә укыттым да. 50 ел эшләп киткәннән соң, балалар тавышы 1 ел буе кулактан китми. Әләләр һаман да өйгә киләләр, әти-әниләре киләләр, һаман да сагыналар. Мин дә аларны сагынам. Урамда күрсәң килеп асылналар. Ничек балалар беркайчан да онытылмыйлар, әгәр дә үз эшеңне яратып эшләсәң. Гимназиядә 30 ел дәвамында балалар укыткан Фәридә апа үз остазларын да зур ихтирам белән искә ала. Иң беренче Сәгъдүнә апа белән Васфия апаны, Румия апаны, алар Нәкия апаны, алар Пенза өлкәсенең Урта Лезен авылында. Иң беренче мин шунда эшләдем. Классымда 42 бала бар иде. Һәм менә шул 42 баланы Арча педучилищесын бетереп килгән яшь укытучы ничек итеп җитәкләп алып барырга, ничек өйрәтергә, мишәр телендә ничек итеп сөйләшергә алар өйрәтте. Аларга зур хөрмәтем. Мәктәптә уза торган мондый чараларның күбесен укытучылар Вафиннар гаиләсе алып бара. Икесе дә укытучы балалары. Бер авылдан, бер урамда уйнап үскәннәр, якын дуслар булганнар. Хәзер исә сокланып туймаслык парлар. Шулай да иң беренче чиратта мәктәптә алар укытучы. Илнур белән Гүзәл ветеран мөгаллимнәрнең тәҗрибәсен өйрәнеп, киңәшләренә колак салып, үзләре дә остазлык сукмагын сала. Гүзәл Вафина башлангыч сыйныфларны укыта. Югары уку йортын тәмамлаганнан соң башка өлкәдә эшләгән булса да, Гүзәлне язмыш юллары мәктәпкә алып килә. Гүзәлнең әнисе Заһретдинова Гөлшат Хамидулла кызы 40 ел гомерен башлангыч сыйныфларны укытуга багышлаган. Өйгә ияреп кайткан китап дәфтәрләр, укытучы баласына куелган югары таләпләр Гүзәлне куркытмый. Әнисе аңа остаз була. Гадәттә, беренче укытучыны әнигә тиңлиләр. Бу яктан миңа бәхет елмайды, чөнки әнием миңа гомер бирүче, тәрбияләп үстерүче генә түгел, ул минем беренче укытучым да, тормыш итәргә әзерләүче, һәр яклап
үрнәк күрсәтүче. Син чынлап та иң сабыр, иң гүзәл, иң галим кешесең, хөрмәтле остазым. Ай, молодцылар сіз, молодцы сіз, ярар. Güzel haberi bunu sizge de şunday ustaz bulurga yazsın. Рәхмәт, бик зор. Амин, шулай булсын. Укытучы һөнәрен сайлауыма минем сәбәпчем әнием дип уйлыйм. Чөнки без кичкенә чакта әниемнең ничек эшләгәнен, ничек тырышканын күреп үстек. Мин үзем дә кичкенә чакта кичкенә сеңелләремне, күрше кызларын тезеп утыртып, кулыма ор тотып, укытучы уенын уйныйдырым. Баштарак минем өчен ул һөнәр иде, хәзер тормыш рәвешенә әйләнеп бара. Чөнки укытучы бит инде ул балаларга үрнәк булырга тиеш, тыйнак булырга тиеш. Һәр вакытта да үзе бер башлап белергә тиеш. Шуңа күрә тормыш рәвеше без хәзер шулай яшибез, шулай иртән торабыз, шулай йокларга ятабыз. Тынгысыз мәктәп тормышында кайнап торган укытучы кеше өчен якын кешеләренең янәшә булуы зур таяныч. Илнур Вафин Айсинова гимназиясендә физкультура дәресен укыта. Спорт, сәламәт яшәү рәвеше, дисциплина, аның дәресләренә йөрүчеләр өчен буш сүзләр генә түгел. Әтисе, физкультура укытучысы үзен дә шулай өйрәткән. Һәрбез балага менә тәрбияне бирергә тырышабыз инде. Миңа әтидән килгән тәрбияне менә хәзер мин кулланам. Әтимә бик зур рәхмәт. Менә ул безне шундый итеп физик яктан бик тип тәрбияләде. Менә шушы тәрбияне шушы балаларга бирергә тырышабыз инде. Отжимания күрсәтәсезме безгә дөрес иттереп? Безнең гимназиядә төрле проектлар эшләп килә. Шуларның менә иң зурсы, иң мөһимен әйтер идем мин, мультилингваль белем һәм тәрбия бирү. Моның буенча без семинарлар үткәрәбез, дәресләр күрсәтәбез. Инде менә 18нче елдан бери шул проект эшләп килә безнең. Быел инде без гамәли конференция үткәрергә җыенабыз, Алла бирсә. Монда инде галимнәрне чакырып, үзебезнең эшебезнең нәтиҗәсен күрсәтәсебез килә. Тагын бер гызгылы, күңелле уку көне тәмамланды. Вафиннар гаиләсе көн вакыйгалары турында сөйләшеп, бер-берсенә сөенешеп, кайтыр юлга кузгала. Балалары Тимур белән Ясминә киләчәктә бәлки укытучы да булмас, ләкин алар әти-әниләре белән һичшиксез горурлана. Гүзәл белән Илнур белем биргән һәм тәрбияләгән һәр бала шундый ачык, акыллы, бәхетле, җәмгыятебез өчен файдалы кешеләр булып үссеннәр дип теләп калабыз. Һәр укытучы һәм әти-әни өчен иң изге теләкләр шул кабул булсын. Ания Гыйбадуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Анда нәрсәләр күрә алырбыз икән? Хәерле иртә, Эльза. Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Сезнең игътибарга уйнагыз гармоннар тапшыруының чираттагы чыгарылышын карарга тәкъдим итәбез. Тапшыруның алып баручылары Айзилә Батырханова һәм баянчы Наил Сәгъдиев республикабызның Сарман районы буенча музыкаль сәяхәтен дәвам итә. Бүген алар безне ике олы һөнәр ияләре табиб Рафис Мусин һәм укытучы Галия Гәрәев белән таныштырырлар. Рәхмәт, Эльза. Димәк, түземсезлек белән көтәбез. Бүгенге чыгарылышыбыз шушының белән тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саулашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.